Яшь чаклардан, бала вакытларда Сабан туенда хәзер эчеп исереп йөрүче юк иде. Беләсең, менә эчеп исереп йөрүче юк. Ничектер барысы да бер-берсенә теге күңелле, көләләр, уйныйлар, хәзер шушыннан бер-берсенә яхшылык эшләр. Менә шундый бер мизгел, ниле, истәлекле шушындый вакыйга хатирәләр булып күңелгә сеңгән. Ул бит әле якыннар белән анда очрашу, күрешү урыны Хатыйп абый. Анда бит менә шушыннан якыннан теге үзебезнең теге нигә киләләр. Син барасың күрше авылларга, башкаларга барасың. Менә ул үзенә күрә бер теге ничек дип әйтергә, матур яшәүнең бер теге күркәм бер чагылышы. Дуслаштыручы. Әйе, дуслаштыручы. Хатыйп абый, ә менә күрше авылларга сез ат белән бара идегезме, җәяү бара идегезме, велосипед белән бара идегезме аны? Велосипед юк, велосипедым юк. Ул вакытта велосипед. Йөгереп бара идегез? Әйе, йөгереп ат белән дә, җәяү дә йөри идек инде без анда, атта да барадыр идек. Әле хәзер менә безнең иләрдә, безнең күрше тирәдә менә Баткак дигән бар иде. Баткак Сарман районы, мин үзем теге Әлмәт нидә Зәй районыннан. Баткакта Петрауга барадыр идек без. Аннан соң башкасына барадыр идек. Шушыннан күбрәк җәяү туры килә инде. Һәм әле мин анда беләм, менә шундый бер сабан туенда хәзер ничектер ниләре ике потлы подовой герне күтәрдем. Ничәдер миңа менә анда нигездә сөлге бирделәр. Менә бит. Минем нечкә генә беләкләр. Менә ансын да әйтә алам, җиңүче булдым дип. Чын спортчы утыра.